Әлхәмдүлилләһи раббил аламин, вассалату вассаламу аля нәбина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Әмма бәгъд. Без үткән дәрестә сөйләшә башлаган идек, Рамазан аенда инде ураза тотудан тыш, ашау эчүдән тыелудан тыш инде тагын өстәмә әле гыйбадәтләр бар дип инде. Чөнки кеше күбрәк шушы өстәгә өстәмә гыйбадәтләр эшләгән саен Аллаһ каршында аның шушы гыйбадәте өстенрәк, дәрәҗәлерәк, саваплырак булачак инде. Һәм иң беренче алган ыек Коръән уку, Аллаһны зикер итү турында инде. Иң хәерле зикерләрнең берсе дидек. Һәм Рамазан аенда өстәмә тагын бер гыйбадәт бар, ул төнге намаз уку. Халык телендә инде таравих дип әйтелә инде. Менә бу сунна муаккада булып тора, русча әйтсәк, усиленный сунна инде. Тагын да сөннәткә генә караганда тагын да таләбе катырак булган гыйбадәт булып тора инде. Фарыз булмаса да, фарызлыкка якын була инде, сөннә муаккада була. Безнең фарыз бар бит инде, фарыз гыйбадәтләр, фарыз гамәлләр. Эшләмәсәк, гөнаһ алабыз. Ә бар сөннәтләр, эшләсәк савап алабыз, эшләмәсәк гөнаһ алмыйбыз. Әмма ләкин сөннә муаккада эшлибез икән, без бик зур әҗер саваплы булабыз инде. Эшләмәсәк гөнаһ булмый, әмма ләкин зур шушындый мөмкинчелекне, форсатны ычкындырган булабыз инде. Теге дөньяви мисал белән китергәндә, сиңа начальник чакырып әйтә дә, әгәр дә өстәмә шушы-шушы эшне эшлисең икән, мин сиңа инде тагын өстәп премия бирәм анда, тагын хезмәт хакын әзрәк арттырам дип. Әгәр дә эшләмисең икән, пожалуйста, бер ни проблема юк, эштән кумыйм, эшлисең, әмма ләкин инде бу шушы арта акчаны премияне гына алмыйсың дип инде. Ә монда да шулай ук. Әгәр дә без шушы гыйбадәтне эшлибез икән, Аллаһ Тәгалә күбрәк әҗер савап бирә инде. Тагын да дәрәҗәлерәк булабыз. Өстенрәк була безнең гыйбадәтебез инде. Әмма ләкин эшләмибез икән, гөнаһ алмыйбыз, әмма ләкин шушы зур мөмкинчелекне югалтабыз гына инде. Шуңа күрә таравих намазын укырга кирәк, тырышырга кирәк инде. Әле тагын аерым бер аның фазыйләте бар, безнең гөнаһларыбызны гафу итә. Без инде адәм балалары гөнаһ кылабыз, гөнаһларыбыз күп. Һәм шуннан арыныр өчен, пакланыр өчен, чистарыныр өчен бер сәбәп булып тора шушы таравих намазын уку. Берсе булса ураза тоту, икенчесе шушы таравих намазы. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәссәлам әйтте, Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган хәдисендә, Мән кама Рамадана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тaqaddama мин занбихи. Кемдә кем Рамазан аен ди, шушы төнге намаз укып, таравих намазын укып, Аллаһка ышанып, иманлы рәвештә һәм әҗер савапны өмет итеп укып чыкса ди, Аллаһы Тәгалә моңарчы эшләнгән гөнаһларын гафу итәчәк ди. Әйе, гөнаһларны барысыннан да гафу итү өчен зур гөнаһларны да, кечкенә гөнаһларны да инде әй, ялгыш, зур гөнаһларны инде гафу итсен өчен тәүбә кирәк. Әмма ләкин инде зур гөнаһлардан башка инде бөтен гөнаһларны да Аллаһ Тәгалә шушы төнге намаз белән безнең гафу итә, кичерә инде. Ә инде теге зур гөнаһлар турында кичерү, тәүбә турында, ансы турында сөйләштек инде, аның турында инде туктап тормыйбыз. Монда инде бүгенге безнең вагазыбыз диек, ул шушы таравих турында инде. Менә таравихның тагын бер аерым бер дәлил булып тора инде, фазыйләт булып тора гөнаһлардан арыну. Шуңа күрә тырышыйк, гөнаһларыбыз күп һәм инде кыямәт көненә калмасын өчен аннан арынырга, чистарынырга кирәк. Шуның бер сәбәбе инде шушы төнге намаз уку, таравих намазын уку. Һәм инде күп кешенең сорау туды инде, мәчеттә инде укылмагач, ничек итеп өйдә укырга? Күп кеше инде хәтта шушы форсатны кулыннан ычкындырды, укымый башлады, белмим дип. Әмма ләкин монда аңлатып китәсе килә, нәрсәгә кеше калдырды? Алар уйладылар, таравих намазын аерым хас сүрәләр бар, аятлар бар дип инде. Мин ул сүрәләрне, аятларны белмим, шуңа күрә мин укымыйм. Мин калдырам, укый белмим дип инде. Шуның белән нинди зур фазыйләттән мәхрүм калдылар инде. Гөнаһларны гафу итү. Зур итеп, күп итеп әҗер савап туплау инде. Рамазан аенда бит инде гыйбадәт кылу ае. Менә монда әйтеп китәсе килгәне, таравих намазын нинди сүрәләрне беләсең, шулар белән укый аласың. Беләсең икән син Кәүсәр, Кул хуаллах, Фәләк, Нәс сүрәләрен шулар белән дә инде чиратлаштырып укып чыга аласың. Фарыз ителгән, ваҗиб булган инде шундый гына укылырга тиеш дигән сүрәләр, аятлар юк. Монда инде син ирекле. Ниндине беләсең, шуның белән инде укый аласың. Аллаһ Тәгалә бит Музәммил сүрәсенең 20 аятында да әйтә, "Фәкърау ма тәяссара минәл Куръан" ди. Укы ди, нәрсә сиңа Коръәннән ди бирелде ди, җиңеләйтте ди, ди, нәрсәне син ятладың ди, шуны ди, укы ди. Шуңа күрә без монда ирекле. Моның өчен борчыласы түгел, мин белмим дип. Менә нинди сүрә ятладың, шуны укый аласың. Һәм икенче әйтәләр, беренчесе шушы рәкәгатьләрдә инде аерым сүрә укылырга тиеш дисәк, мин андый сүрәләр белмим дисәк, без моны аңлаттык, нинди сүрәне беләсең, шундыйны укый аласың, ирекле. Икенчесе әйтә, шушы намаз укыгач, сәлам әйткәч, аерым бер зикерләре бар, шушы зикерләрне әйтергә кирәк, ул зикерләрне әйтмәсәң, таравих таравихтан китми, дөрес булмый ди. Бу шулай ук ялгыш фикер. Таравих арасында мәҗбүр ителгән, фарыз булган, ваҗиб булган инде бернинди зикер догалар да юк. Моны укымыйсың икән, синең таравихың дөрес, син шушы ук савапка лаек буласың. Аны укымасаң да. Шуңа күрә без монда инде Альхамдулилла, Аллаһ Тәгалә җиңеләйтелгән, ирекле нинди сүрәне укый алабыз, шуның белән укып инде таравих намазын укып чыга алабыз. Һәм ничек яхшырак укырга дүрт рәкәгать беләнме, икешәрме, ничә рәкәгать укырга кирәк анда, сигезме, унмы, егермеме инде. Беренче хәерлерәк инде, саваплырак инде, әҗерлерәк, сөннәткә муафиклырак инде, иң яхшысы диек инде, ул икешәр-икешәр уку инде. Икешәр-икешәр укыйбыз, ике рәкәгать укыйбыз, сәлам бирәбез, ике рәкәгать укыйбыз, сәлам бирәбез инде. Шушы ике рәкәгатьтә инде Фатиха укыйбыз, аннарын белгән сүрә укыйбыз, мәсәлән, Кәүсәр сүрәсе. Икенче рәкәгатьтә Фатиха укыйбыз, Ихлас укыйбыз, Кул Аллаһ. Һәм икенче рәкәгать сәлам биреп торып басабыз. Һәм инде тагы бүтән сүрәләрне укый алабыз Фатиха белән. Фәләк, Фатиха белән, Нәс һәм шулай итеп укыйбыз. Һәм күпме укырга кирәк соң инде? Монда Айша радиаллаһу анһудан әйтелә, Бухари һәм Муслим җыентында килә торган хәдистә инде, Мәкәна Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм язиду фи Рамадана ва ла фиха ва ла фи гайрихи аля ихда ашрати ракаа ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ди, Рамадан аенда да, Рамадан аеннан тыш Бүтән айларда да 11 рәкәгатьтән дә арттырмый ди шушы төнге намазын инде. Ягъни шушы таравих та инде төнге намазга керә инде. Пәйгамбәр саллаллаху һәр вакытта да инде шушы 8 рәкәгать инде төнге намаз укый торган булган, ягъни таравих намазы, аннан 3 рәкәгать витр белән тамамлый торган булган инде. Әмма ләкин ул өммәтен инде Чикләмәде ниндер ничәдер рәкәгать белән һәм әйтмәде, шуның хәтлек кенә укырга тиешсез, шуннан да арттырмагыз димәде. Һәм ул әйтте, Муслим җыентыгында килә торган хәдисендә инде салатул ләйли мәсна мәсна ди. Төнге намаз ул икешәр-икешәр укыла диде. Һәм монда чикләү куймады. Шуңа күрә галимнәр әйтте, безнең таравих намазы рәкәгатьләр белән чикләнмәгән. Кеше ирекле ди, укый ала икән, шушы пәйгамбәр саллаллаху укыганча инде 8 рәкәгать таравих, 3 рәкәгать витр белән тәмамлый ала. Әгәр тели икән, 10 рәкәгать витр укый, икешәр, әй, 10 рәкәгать таравих укый, икешәр икешәр итеп, аннары 3 рәкәгать витр белән тәмамлый. Һәм әйттеләр, хәерле ди, әгәр дә син кыска гына сүрәләр укыйсың икән, шул мәсәлән, Фәләк, Нас, Кәүсәр, Анда Ихлас сүрәсе, анда Курайш сүрәсе, Кәфирун, шундый кыска гына сүрәләр белән укысаң, рәкәгать саны артса ди, бу хәерлерәк ди. Мәсәлән, 20 рәкәгать укысаң инде. Әгәр дә инде син Коръән чаласың икән, бер җуз укыйсың икән, бу вакытта ярый ди, 8, 10 укысаң да ди. Хәерлерәк дип әйтәләр инде. Галимнәр фикере буенча инде. Но галимнәр арасында төрле фикер инде. Мин шушы галимнәрнең фикерен җиткерәсем килә инде. Һәм ә, сахабалар инде, мәсәлән, Умар радияллаһу анһу инде Кешеләрне җыеп 20 рәкать укый торган булганнар инде. Һәм менә монда тавыш чыгарып инде теге тарткалашырга кирәкми. Анда 11 генә укырга кирәк, 13 генә укырга кирәк, 20 генә укырга кирәк дип. Монда кеше ирекле. Монда кешенең хәленә белер, керә белергә дә кирәк. Бәлки кеше авыр эштә эшлидер, аның йокысы туймыйдыр. Безнең олы яшьтәгеләр бар. Алар бит бөтенесе дә 20-не укый алмый. Шуңа күрә кешенең көченнән күпме килә, шуңа ким дигәндә 8-не укырга тиешбез. Ким дигәндә 8-не укып, 3 рәкәгать витр белән тәмамларга тиешбез инде. Һәм әгәр дә кешенең Коръән чыгасы килә икән, бер таравихта инде бер җүз укып инде хатым кыласы килә икән, әмма ләкин ул Коръәнне яттан белми икән, хафиз түгел икән, галимнәр шулай ук рөхсәт итәләр инде. Мусхаф тотып инде Коръәннән дә карап укырга инде. Менә бу таравих искәрмә булып тора таравих намазына инде. Шуңа күрә кеше гарәпчә инде Коръәннән укый белә икән, ул инде шушы таравих намазында инде Коръәнне шушы мусхафтан карап укый ала. Бу рөхсәт ителә инде. Шуңа күрә гаиләсе белән өендә Коръән чыгасы килә икән инде, имам кеше инде, анда әтисе, малае карап Коръән чыга ала инде. Шуңа күрә менә бу форсатны инде кулдан ычкындырмый, күпме булдыра алабыз, икешәр-икешәр рәкәгать укып, без инде белгән булганча сүрәләр белән дә укый алабыз инде. Тагын бер кабатлап китәм, хас зикер догалар юк. Белмибез икән, аны белмичә дә без таравихны укый алабыз инде. Менә бу форсатны, менә бу мөмкинчелекне кулдан ычкындырмыйк инде. Тырышыйк шушы таравих намазларын укырга инде. Гарәпчә беләбез икән инде, бигрәк тә яшьләр икән инде, тырышыйк шушы Коръәнне инде таравихта бер тапкыр хатым кылырга, укып чыгырга инде. Тырышыйк аерым Коръән укып чыгырга да бер тапкыр. Тырышыйк шушы таравихта да бер тапкыр хатым кылырга инде. Чөнки, әлхәмдүлилләһ, кеше сәламәт икән, яшьлеге бар икән инде, бу форсатны инде куллансын. Әгәр дә яшьлеген инде Аллаһ юлында кулланса, картлыгында Аллаһ Тәгалә аны саклар, Һәм инде картаймыш көнендә дә шулай итеп инде күп итеп гыйбадәт кылырлык итеп Аллаһы Тәгалә аны тормышына бәрәкәт бирер. Шуңа күрә инде тырышыйк без көчебездән килгән саен шушы гыйбадәтләрне кылырга инде. Коръәннәр укыйк, таравихлар укыйк һәм инде белмимлеккә, белмәгәнлеккә сылтап инде калдырмыйк шушындый зур фазыйләтне, зур мөмкинчелекне инде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә тәүфик бирсен, иман ныклыгы бирсен, күбрәк гыйбадәтләр кылырга, күбрәк таравих намазлары укырга, күбрәк Коръән укырга инде. Һәм әле безнең әле тагын өстәмә гыйбадәтләр калды. Ансы инде киләсе дәресләрдә инде сөйләшербез. Һәм Алла Субхану Тәгалә үзе риза булган уразалар тотып, аның рәхмәтенә ирешеп инде Фирдәүс җәннәтенә керергә насыйп әйләсен. Субханакаллаһ бихамдик, ашһаду илля илля анта, астагфирука ва атубу илейк.